Сәхнәдәш, Айгөл белән бергә. Һәркемнең үз зауыгы, һәр җырчының үз тамашачысы. Аларның да яраткан тамашачылары бар. Инде сәхнәдәш тапшыруның ишекләрен киң итеп ачып, студиябызга кунакларны чакырып, сезне дә якынрак килегез, тыңлагыз, карагыз дип, мин Айгөл Хайруллина сәхнәдәш тапшыруын башлап җибәрәм. Студиябызның кунаклары белән таныштыру вакыт. Студиябызның кунаклары популяр, пар дип әйтик, Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Хәерле кич, дускайларым, исәннәрмесез? Хәерле кичләр барчагызга да, хәерле кич, тамашачылар. Бүген ничек бар шулай сөйләшәбез. Сәхнәдәш тапшыруына килгән кунаклар икеләнеп утыра икән, мин усаллана башлыйм. Тамашачыларыбыз белә. Шуңа күрә бүген әз генә икеләнү сизәм икән, минем усаллыкны да тоярсыз дип уйлыйм. Шуңа күрә әйдәгез, ничек бар шулай? Ачылып, рәхәт итеп сөйләшеп утырыйк әле бу кичтә. Килештек. Алсу, Азат, быелгы иҗат сезонына түгел, шәхси тормыш ягыннан да котлаулы булды сезнең өчен. Югалтканнар гына аңлый торгандыр бу хәлне һәм шулай да көч табып бар авырлыкларны иңне иңгә куеп җиңәсез. Җиңдегез. Һәм тырыш, үҗәт һәм бик әрсезсез. Яхшы мәгънәдә әйтәм мин бу әрсезлек сүзен, чөнки тормышта менә шундый сыйфатлар булмаса, иҗатта да, умән тормышта да көн күрергә авыр булыр иде. Теге әйтәләр бит әле халыкта, яткан таш астыннан су акмый дип. Нәкъ шулай. Бу әйтем сезнең өчендер дип уйлыйм мин. Һәм үзегезнең иҗатыгызга килгәндә бәя биреп, быелгы сезонга йомгак ясап, ничәле куяр идегез икән? Инде әйтәсе килә, без инде ничәдер иҗат итеп киләбез һәм елдан-ел иҗатыбызны тагын да камилләштерәбез, тагын да аңа теге баетабыз, яңа теге ниндидер һәрбер концертыбызда инде ниндидер матуррак бер бизәк эзлибез, җырларыбызда үзгәрешләр эзлибез. Һәм инде әйтәсе килә, елдан-ел Аллага шөкер, ул теге әйтәләр бит әле, укый белемең арта дигән кебек, безнең дә инде шулай ук шушы иҗатта эшли белемебез арта, тагын да чыныгабыз. Һәм инде башка еллар белән чагыштырганда, быелгы инде тагын да теге бәягә килгәндә югарырак бәяне үзебездән бирәсебез килә. Бәяне бирсен Алсу Фазлыева. Иң авырым миңа. Ничә балдан? 100 балданмы, 10 балданмы? Юк, әйдә. Билгеле бәяне тамашачы бирә. Әлбәттә. Бу теге без үзебезнекенә дип әйткәч. Үзегез. Минем уйлавымча, шунлап торып елдан-ел камилләшә барасың, үткәнрәк елларга борып карасаң, улай булган икән дисең инде. Киемнәргә дә карыйсың. Үзеңә карыйсың, киемләреңә, җырларыңа карыйсың, репертуарга карыйсың, фикерләвеңә карыйсың, концертның программасына карыйсың. Һәм минем уйлавымча, үзебез бәя биргәндә дүртле куярга буладыр дип уйлыйм. Популярлык артымы сезнең? Һәм ни дәрәҗәдә артты икән? Ансын теге интернет челтәрләренә менә караганда, әйбәт концерттан башка еллар белән тамашачылар килү буенча караганда, әлбәттә быел безнең инде тамашачыларыбыз артты, күбрәк. Аллага шөкер, шуңа әйтеп киткәнемчә, теге елдан-ел ныгып бара дип әйтсәк тә ялгышылмас безнең тамашачыларыбыз. Һәм инде бу димәк, тамашачылар безгә алар да әйбәт бәя бирү бару дигән сүз инде. Чөнки бәяләмәсәләр тамашачы синең концертка килми. Шундый нәтиҗә. Иң мөһиме, иң шатландырганы, элек безгә әбиләр менә бит. Хәзер аннан бераздан бәбиләре килә башлады, аныклар белән әбиләр килә башлады. Хәзер инде әниләре дә, әтиләре дә килә. Шуңа күрә. Димәк, сезнең аудитория яше киңәя бара. Менә әйбәт. Иҗат кешесе өчен иң мөһим сыйфат нинди икән ул, ничек уйлыйсыз? Иң мөһим сыйфат сүзнекне әйтер инде, минемчә гади булу. Гадилек ничектер тамашачыга якынрак булу. Ул бит инде тамашачыны күңеле белән синең күңелен бер теге дулкында булырга тиеш дип әйтәсем килә. Чөнки менә җырлаганда да бит җырны күңелеңне биреп җырламыйсың дип әйтә бит кайбер кешегә. Кайбер кешегә күңелен биреп җырлый диләр. Менә миңа бер генә кеше килеп әйткәне бар, бер тамашачы бит. Теге мин әйтмим, теге
bu indi тик мактанып әйтеп отыру дигән сүз түгел. Ул бөтен җырчылар буенча әйтте. Энем тамашачының күңел җыры белән җырчының күңел җыры туры килсә, аны халык яратачак диде. Менә мен бер андый бер ишеткәнем юк иде чынлап та бит. Чөнки күңел җырласа, ул инде күкрәк тавышы дип әйтәләр бит. Ул күңелгә керә торган тавыш чыга. Һәм инде кешенең күңеленә үтеп керәдер, шулай дип әйтәсем килә. Әйтеп бетерә алган булсам, мен үзем аңладым. Сез аңлагансыздармы, белмим. Иң мөһиме, мине уйлауча, ихлас булырга кирәк, уйнарга кирәк түгелдер дип уйлыйм. Халык ул бик оста уйнасаң, сизиптә битермәскә мөмкин, ул шитне сәхнәдә булай, сәхнәдә икенче төрле булганнар да бар инде. Мине уйлауча, иң мөһиме ихлас булырга тиеш һәм ул чын булырга тиеш. И минем яратмаган әйбер ялгайлану. Кемгә? Любой кешегә. Тамашачыга бөтен кешегә мин ялгайлану яратмыйм. Шуңа күрә ул минем тормышта кайбер җирләрдә китереп кысып та куя. Кызык. Артистлар күз өстендә каш кебек бит инде алар. Гел игътибар үзәгендә, тамашачы тарафыннан төпченүләр, кызыксынулар комачауламыймы сезгә дип сорыйсым килә мин. Артык кыен түгелме? Әллә инде менә ничек бар, шулай тиеш дип кенә карыйсызмы сез моңа? Сәхнәдә кеше бөтен әйберне дә белә дип уйласалар безнең турыда, бу бердә дөрес түгел. Бөтен әйбердә беләбез дип уйлыйлар икән. Бу бердә алай түгел. Чөнки безнең әле белмәгән әйберләр бик күп. Бөтенесен дә әйтеп бетерәсе килми. Юк, сез әйтүдән генә түгел, әле бит ул тамашачы үзе кызыксына. Билгеле без социаль челтәрдә ниндидер видеолар урнаштырабыз үзебезнең шәхси тормышыбыздан. Һәм шул ук вакытта әле качып кына, мәсәлән, яисә кешегә күрсәтергә теләмичә генә башкарылган эшләр бар. Качып дип түгел инде, бар тик афишаларга теләмәгән башкарылган эшләр бар. Ләкин бар ул үткер күзлеләр, бар ул оста теллеләр, алар барыбер төпченеп каяндыр табып күрсәтәләр, сиңа әйтәләр, җиткерәләр, яисә каядыр анда урнаштыралар. Менә шундыйлар турында әйтүем мин. Лапа без андыйларга элек әлбәттә күңелгә якын ала идек. Сүз күтәрергә авыррак идек. Һәрбер әйткән сүз күңелне тырмый иде, ниндидер ярас иде, бит. Хәзер инде менә бу соңгы елларда күп булды аны сүзләр, бик күп булды, өстенә булды. Һәм инде без шуннан соң үзебезгә нәтиҗә ясадык. Чөнки ул аны уйласаң, ул безнең гаиләбезнең тынычлыгын бетерә, ул безнең күңелебезнең тынычлыгын бетерә. Бидә ничектер гел шуның турында уйлый башлыйсың, башка бер уй калмый. Кеше сүзе кеше үтерә дип әйтәләр, әйме? Без уйладык та алсы белән бүтән игътибар итмибез. Безнең үзебезнең тормыш, аларның үзләренең тормышлары, кем сөйлисе килсә сөйләсен, кемнең дөресе килә дөресләсен. Шуңа күрә без хәзер үзебезчә менә Аллаһка шөкер теге өстән йөк төшкән кебек булды. Ул яктан килгәндә. Мөһиме барыр юлыгыз туры, максатыгыз билгеләнгән сезнең. Шулай булсын. Кеше яганамыйбыз, хәләл тырышлык белән эшләп алабыз. Теге ондай нашарай белән сатып 20 дигәндә теге әйбер кебек инде. Күңелебез чиста. Зыян китермисез тирә-юньгә. Беләбез шуңа күрә инде. Уйлыйсы халык, уйлап чыгарасы кеше бары уйлап чыгара. Демәк, сезнең позициягыз аңлашылды. Бүгенге кичтә без Тере тавышка җанлы концерт дип әйтәбез. Сәхнәдә тапшыру Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнә. Тере тавышка җырлыйсызмы? Җырлыйбыз әлбәттә. Җырлыйбызмы? Бүгенге кичтә тамашачыларыбызны куандырыйк әле, рәхәтләнеп. Һәм инде үзегезнең матур җырларыгыз белән барлык тамашачыларны куандырыгыз, бүләк ясагыз әле шушы кичтә. Рәхмәт итегез. Күзләрен карасы бигрәк санындырды, ышкыннары йөрәктә уттай яна. Şiirlerinin şiittezin şiigip şilkenlerime, ışam senin yanına yanına. Şiirde buranda benim bir mesele tutmuyor yollarımda. Yürek suyuga
Yaratkan yürekler kıyıksız kavuşalar Mehabetle yok bir tolu kiriteller Şiirde Kur'an'da dinin Bir nesede tutmuyor yollarında Yürek seyirge tuğan Şam sinek yanlarına Şiirde Kur'an'da dinin Bir nesede tutmuyor yollarında Yürek seyirge tuğan Şam sinek yanlarına Her yaran kamparda ayrım bulan şaklarda Bizden kebek sani mitken minutlarını Sağınımına tüzüp nişik bulsa da Birikitip alığız yarlarını Şiirde Kur'an'da dinin Bir nersede tutmuyor yollarında Yürek seyirge tuğan Işam sinek yanlarına Şiirde Kur'an'da dinin Bir nersede tutmuyor yollarında Yürek seyirge tuğan Işam sinek yanlarına Yürek seyirge tuğan Işam sinek yanlarına Sinek yanlarına Мен инде Азатның сәхнәгә беренче тапкыр аягы баскан вакытларын хәтерлим, чөнки ул минем күз алдымда булды дисәк тә була. Алсуның сәхнәгә менгән чакларда әле истә. Ул вакыттан ниләр үзгәрде? Әйтик, менә җырлар, әйтик, репертуар, әйме? Киемнәр, сәхнә киемнәре. Мен үзегез үзгәрдегезме? Читтән караш ташлыйк әле. Үзгәрде. Бик нык үзгәрде. Теге өйләндем, 2 балам бар, хатыным бар дип кенә әйтмә инде. Иҗат буенча гына әйтәм, хатын күренеп тора хирдә икән. Иҗат буенча гына әйтәм, әлбәттә үзгәрде. Чөнки нәрсә әйтәс килә, элегрәк менә ул әйтеп китте бит инде алдагы сорауларда, үткәннәрне теге искә төшерәсең дә, теге көлебрәк елмаеп кына карыйсың дип. Чөнки җырлый старасың. Иң беренче җыр сөйли белә башлыйсың. Җыр сөйли белә башлыйсың. Яшь барган саен җырның шигырьләренә игътибар итә башлыйсың. Элек сүзгә игътибар итмәдегез. Элек ничегрәк җыр бирделәр? Җырларыгыз менә матур җыр. Матур. Шуннан да матур җыр. Без матур җыр дибез дә, алабыз да җырлыйбыз. Шәтәбез. Барма җыр, бар. Хәзер сайланыбрак. Хәзер инде без илектән илибез. Шундыйсын әйткәндә, сүзләр буенча да элек нинди сүз бирәләр, шуңа җырлыйдык. Хәзер һәрберсен тепшикләп, җыеп, шундый иҗатта әйтәбез. Инде асуда тулландырып китсә, минем җавабым. Минем уйлавымча, безнең фикерләү дәрәҗәсе киңәйде дип уйлыйм инде. Элек без бераз тына уялчанрак иде. Әйтмәле, бик нык уяла идек. Синме? Конечно. Чынмы? Менә Гел олсу миңа шул кадәр кыю хатын-кыз, кыю кыз бала кебек тоела иде миңа. Әле шыпшын кыю булсам. Әле нәрсәләр юк, иштәге менә барьер дип әйтәм бит әле. Без авыл кызларын барыбер анда кысылма инде, анда йөрмә инде, ул синең урының түгел. Тотып тора торган ниндидер факторлар була. Конечно. Булай эшләсәң, булай әсләр Кеше икән. нәрсә әйтер икән? Менә шундый белә. Ләкин ничектер кешедә 2 мин яши бит инде, берсесе юк инде, син анда барма, юк, ул кирәкми, иде инде барыйк инде, анда бит менә шулай көрәштереп инде, ул менә шул сез шушы чыгыш ясаганда теге кешеләргә җиңгән булгандыр инде, бит. Булай мондый гадәт тормышта, анда бармый, мондый зур кешеләр янында йөрмә инде, алай ярамый инде, шундый
бик каты көрәшүләр барды менә яши ул бетә икән. Бетә дип инде ул кими икән. Ул нык кымаучалый кешегә үсәргә, яшәргә, теге кешенең фикере бик нык элек ничек әйтим соң инде бик каты кымаучалаган булса, хәзер инде бу барьердан без чыктык кебек. Үзеңнең курку хисыңны бетерергә кирәк. Менә шулай. Шулай дип уйлыйм. Демәк, сез кыюланып киткәнсез. Күбрәк кыюлык сезгә тагында яхшырак иҗат итәргә, тормышны алып барырга һәм шулай гына популярлык казанырга ярдәм итте. Яхшы, мин канәгать сезнең җавабыгыз белән. Азат, элек ул халык җырларын бик оста башкара иде. Мин әле дә хәтерлим синең шулай сузып җырлаганыңны. Ул вакытта тавышың бәлки өлгермәгәндә, яшь тә булгансыңдыр. Шулай да халык җырлары күбрәк иде репертуарыңда, хәзер шактый аз. Өстенлекне попса җырларга бирәсең сыман тоела. Бу минем күзлектән. Бәлки башкалар алай санамыйдыр. Бәлки син үзең дә алай дип уйламыйсыңдыр. Җавабыңны ишетәсем килә. Шулаймы бу? Бу әлбәттә элегрәк мин инде Асоз Фазыйлар дуэты барлыкка килгәнче үк сольный концертлар Казанда бирдек 2 ел. Асыл вакытта саф хисләтер кеме белән минем инде ретро җырлардан тере инструменттан торган 2 ел концерт булды. Әйбәт, мондай халык җырлары, ретро җырларыбыз. Теге бу читләшү тайпыл дигән сүз түгел. Ничектер минем күңелдә тагында менә драйв артты дип әйтим мин. Менә күңел тагында менә шундый сикереп менә шундый энергия дип әйбер китте, үсеп китте дип әйтәсем килә. Ретро җырлар, халык җырларын без калдырмыйбыз. Һәр концертыбызда 1-2 булса да җырлыйбыз. Ләкин хәзерге заман таләпләре күбрәк эстрада җырларын Димәк, тамашачы артыннан иярү бу. Тамашачы нәрсә дип әйтим? Ничек бар шулай. Чөнки кырыдан караш ташлаганда ул нәкъ шулай. Элек бәлки синең шуннан да репертуар байлыгы булмагандыр. Махсус җырлар сатып алу, махсус җырлар яздыру мөмкинлегендә булмагандыр. Әмма дә ләкин билгеле халык җырларыннан башлый әле яңа гына аяк баскан җырчы дип әйтикме, үз җыры да була, сүз дә юк. Ләкин син бу очракта, әйтик, Алсу белән бергәлектә, сез инде сүз дә юк. Ул җырларда кирәк. Ул җырларда халык күңелен яулый. Ләкин мин синең халык җырларыңны башкармыйча югалуың өчен борчылам. Мин дә менә шулай әгел сезгә фикереңне куәтлисем килә. Мин аңа Куркыта башлады әле. Арга юл юк монда Азат. Концертларда әлбәттә ул җырлый, ретро җыр обязательно без аны сойлап кертәбез. Берәү, икәү генә була, инде 2-3 җыр безнең ретро җырлар һәр вакытта да була. Ләкин мин аңа әйтәм, Азат, мин дә сине беренче тапкыр ишеткәндә халык җырын ишеттем, мин аның тавышыннан ишеттем. Беренче тапкыр күргәнче. Әйе. Мин аның беренче тавышылды. Вообще танышканда, иң беренче мин Азатны күргәндә, мин аның иң беренче тавышын ишеттем. Аннан соң үзен күрдем. Һәм шул җырлавы белән ул минем күңелемә керде дип әйтим соң. Соң арада ул җырларны тыңлап йөри. Ләкин мин аңа әйтәм, бер генә кыска гына, хәтта бер генә куплет, 2 генә куплет әйтеп булса да кертеп җибәрә кирәктер дип уйлыйм концертта. Чөнки халык аны барбер күтәреп алачак һәм тамашачылар да безнең төрле буын вәкилләре. Аннан соң беләсеңме, мин аны тагын башка яктан да аңлатып бирә алам. Тере тавышка җанлы концерт дип әйтәбез. Без сәхнәдә тапшыруын. Әллә җырлый алмый башладың мәллә халык җырларын дип сорап куйым әле менә бу урында бераз начиметеп. Юк, ничә җырлый алмады түгел. Теге ул бит инде халык җыры нәрсә әйтәсе килә, үзенә шулай бик нык таләпчән дип әйтәсем килә җырлар әйбәт. Без инде хәзер теге тормышта басадыр дип әйтимме, без күбрәк бөтен нәрсә оештырыла, безнең үзебез өстенә теге аны репетиция ясарга. Акланма. Юк, мин җырламыйм дигән сүз түгел бит. Мин кирәк булса җырлыйм. Әлеге заман шуны таләп итә. Таләп итә дип әйтәсем килә. Хәзерге заман әйберләре буенча. Тынычлыкта калдырык Азатны. Алсу. Подкаст сөйләшмичә булмый синең. Син әтнәдә күрешәбез. Алсу, шулай ук Алсу Фазлыеваны мин җырлар авторы буларак беләм. Бүгенге көндә бу шөгылең дәвамлымы, әллә монда шулай ук Азат шикелле җаваплылык таләп итә, вакыт җитеп бетми, эш күп дигән ниндидер акланулар табырсыңмы икән? Чынлап әйтәм, соңгы вакытта минем иҗат иткәнем юк, илһам килми.
ilham kilmeyden түгел, jır yazarga ilham kilmey. Çünkü аңа вакыт кирәк, тынычлык кирәк, аңа ниндер бер халат булуы кирәк. Соңгы жырымны кайчан язганымны хәтерләмим, ләкин Хәтта соңгы тапкыр кайчан язганымны хәтерләмим, ләкин ул соңгы вакытта язылган жырны мин җырлыйм әле концертта. Җырлыйм мин аны башкаруына кертәм. Әлегә менә шулай. Бәлки киләчәктә күрербез. Мәгълүм әйтеп киттегез бит. Теге безне гел эшлисез шундыйрак әйтеп куйдыгыз башта, әйбәт. Гел чабасыз каядыр нәрсәләр дип. Шунлап та без менә ураза вакытларында күбрәк теге йокы туйдырдык әле. Без булай инде 3-4 сәгать йоклыйбыз. Калган юлда шуңа крайне аның да теге миян яктан әйтәскә әзрәк вакыты булса машина булса йоклатып кайтарам инде я. Әкрен генә тирмәде. Бик шуңа күрә теге бәлки илһамы да күңел үсеп илһамы да килеп җитә алмыйдыр. Ну Yazsa yazır әле ул алар берсе. Монда әле барысы да алда дип әйтер идем, ләкин менә шушы иҗат кешесенең, иҗат әһелләренең була шундый этап, алар бераз гына, мин аны гел әйтәм, тайм-аут алалар, алар бераз гына сылу алар өчен, бераз гына ял итеп алар өчен, яисә көч туплар өчен, яисә икенче сулыштан яңадан иҗат итә башлар өчен, менә шушы бераз гына бушлык кирәктер бәлки. Мин гаип итеп әйтүем түгел. Шундый рәхәт итеп әйттең. Дөрес аңлагыз. Хәнәсә үз вакыты дигәндә. Сөйләшү рәхәт, ә сезнең җырларны тыңлау тагын да рәхәтрәк. Инде сезне сезгә бирик, чираттагы җырларыгыз белән куандырсагыз иде. Мин җырлап китим. Яраткан җырларның берсе Ярат кына. Gele yılımayıp tırsın diysen benim gizler. Sina qarap tırsın diysen benim gözüne. İşitirge dilesen sen batu sözler. Yaratqına, yaratqına, yaratqına. Kirek iken benim sina sağınıvım. Seni gibi Məhəbbətdə qabanıva Ömür boyu sinağına qabanıva Yaratqına, yaratqına, yaratqına Həllərini anlayıb deysən birazına Köngülüngə tutsun deysən gelin asına Yüreklərdə qalsın deysən gel yazına Sözlerini köngülüne satsın desen Yarattığın kabul edip alsın desen Gene şerden gönülge alsın desen Yarattığına, yarattığına, yarattığına Ellerini anlayıp diysen birazına Köngülüne tutsun diysen gelin aslına Yüreklerine basın diysen gel yazına Yarattığına, yarattığına, yarattığına Gele yalamayıp tırsın diysen benim gizler Sina qarap tırsın diysen benim gözüne İşitirge dilesen sen batu sözler Yaratqına, yaratqına, yaratqına Həllərini anlayıb deysən birazına Köngülüngə tutsun deysən gelin aslına Yüreklərdə basın deysən gel yazına Yaratqına, yaratqına, yaratqına
Yüreklerde kalsın deysen gel yazına. Yaratına, yaratına, yaratına. Yaratına, yaratına, yaratına. Birgeler, birgeler. Tüt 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 Yüreklerde kalsın deysen gel yazına. Yaratına, yaratına, yaratına. Осы біздің ешерде тұрған тылсымлы жырымыз. Гүрлеп керек ешеріңе. Tabiatın her kenede Şıllı oyaz tuyular Güngül kıyaşı egerde Sürülmügül bakırsa Oh dadimi dimi dadimi dimi Yaşarga da yaşarga Hünerler tek birbirine Kadir kirek Belerge Oh dadimi dimi dadimi dimi Yaşarga da yaşarga Hünerler tek birbirine Gerilek kirek yaşarga Көкке ұшқан торғайларыңа Сағынып неге айларға Yandı sandıqaşlar sayırıy Köngülü yuvatırlar Oh kadimi dimi kadimi dimi Yaşarga da yaşarga Kremerler tek birbirine Kadir kirek belerge Oh kadimi dimi kadimi dimi Yaşarga da yaşarga Kremerler tek birbirine Gerek gerek yaşarga Dost tuğanlar sağ seleme Şuzdur baylıktan yada Nek beyimi uğdırıydı Geçler darda janlarda Oh dadimi dimi dadimi dimi Yaşarga da yaşarga Hünerler tek birbirine Kadir kirek belerge Oh dadimi dimi dadimi dimi Yaşarga da yaşarga Hünerler tek birbirine Gerilep kirek yaşarga Bir oturamız. Haydigiz birgelep koşun. Dadimi dimi dadimi dimi Yaşarga da yaşarga Hünerler tek birbirine Kadir kirek belerge Oh dadimi dimi dadimi dimi Yaşarga da yaşarga Hünerler tek birbirine Gerilep kirek yaşarga Hünerler tek birbirine Kadir kirek belerge Birge kirek yaşarga Жырчы артистның шәхси тормышы аның иҗади карьерасына тәэсир итәме? Ничек уйлыйсыз? Әлбәттә. Кайсы очракларда? Сезнекендә булдымы андый очраклар? Ситуацияны дөрес итеп күрсәтә белсәң, шәхси тормышымны күрсәткән вакытта ниндидер дөрес мәгънәле фикер генә әйтә белсәң, ул сиңа үзәргә ярдәм итәдер дип уйлыйм. Һәркемдә дә тискәре яклар була. Һәркемдә инде идеаль кеше була алмый.
Ләкин без инде иҗат кешеләре генә буларак түгел, инде Инстаграмда, мәсәлән, блогерлар буларак та инде чыгыш автомат рәвештә туры килә. Шуңа күрә син әгәрдә ниндидер пост куясың икән, яисә анда видео куясың икән, шәхси тормышыңнан, ул синең эстетик яктан да матур булырга тиеш. Ул синең ниндидер мәгънә дә бирергә тиеш. Син шул вакытта тамашачыны да тәрбияләргә тиешсең. Һәм инде бу синең видеоң яисә фотографияң белән син кешедә үзеңдә тагын да хөрмәт уятырга тиешсең дип уйлыйм. Мин инде монда социаль челтәр белән генә бәйләп әйтүем түгел иде. Ягъни мәсәлән, татар эстрадасын алыйгаймы, яшь җырчы өйләнә яисә кияүгә чыга. Аның шәхси тормышына бәйле менә аның карьерасы да ниндидер үзгәреш сизелә. Яисә ир-ат яисә хатын-кыз аерылышалар. Бу очракта ниндидер үзгәреш сизелергә мөмкин. Әйтик, менә сезнең очракта кая да булса сезне ниндидер башка тарафтан, ниндидер башка күзлектән күрәләр һәм халык килешергә мөмкин, килешмәскә мөмкин, яисә хупларга мөмкин, хупламаска мөмкин. Мин шул очрактан әйтүем иде. Әлбәттә, монда социаль челтәр дә роль уйный. Ни кадәр тамашачы булса, шул кадәр фикер. Шуңа күрә гел уңай гына әйбәт дип, ой, молодцы дип кенә тору, ул бик яхшы әйбер дә түгелдер дип уйлыйм мин. Дөрес, анысы да. Әйе, ул әзрәк кенә сине чиметеп алсалар, син әзрәк уйга да каласың, үз өстеңдә дә эшли башлыйсың. Без инде менә өйләнешү турында килгәндә, без өйләнешкәндә икебез ул Азат Фазлыев, мин Сафкисләр төркемендә җырлыйм. Хәтта шундый вакытлар булды, безне съемкага чакыралар, Азат Фазлыев белән булып йөрде. Мин үземнең кыз фамилиям белән йөрде. Хәтта Азатка әйтәләр, "Ни сезнең белән җырлый торган теге Алсу Дәүләт Гәрәева дигәнгә шулай ук шалтыратып әйтегез әле" дип, ир белән хат икәнне белмәделәр. Аннан соң инде әкрен инде без инде фамилияны шып-шынлап берләштереп куйдык та. Безне берләшкән инде документально. Халыкка да инде ир белән хат дуэт буларак сез, ирле хатынлы буларак. Әйткәннән соң без дә ул көчлеләндерде дип әйтәм. Ул безне көчлеләндерде. Инде чираттагы җырыгызны ишеттерик. Рәхим итегез. Алсуга, сүз бирик.
Сәхнәдәш тапшыруын алга таба дәвам иттерәбез. Тапшыруыбыз Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнә. Тапшыруыбызны җыры белән, үзенең матур җыры белән Азат Фазлыев дәвам иттерер. Рәхмәт, Азат. Бергәләп кушылып җырлыйк әле. Күгәрченем Гөлкәем. Атлыйсың белеп кенә, матур иттереп кенә, ничек шулай килештереп, сөйлисең килеп кенә, ничек шулай килештереп, сөйлисең килеп кенә, күгәрченем Гөлкәем, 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 сине уйлап көнен төне сәлам үзәккәем, күгәрченем Гөлкәем, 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 сине уйлап көнен төне сәлам үзәккәем. Karışların yakının canın sine tolpanıgan Ber körülgen künelkeyin sine şunday sağlıgan Ber körülgen künelkeyin sine şunday sağlıgan Күгәрченем Гөлкәем, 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 сине уйлап көнен төне сәлам үзәккәем, күгәрченем Гөлкәем, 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 сине уйлап көнен төне сәлам үзәккәем. Şiberim seni güzel, tiren darya küzleri. Baldan şekerden de tatlısıyım degen sizlerin Baldan şekerden de tatlısıyım degen sizlerin Күгәрченем Гөлкәем, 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 сине уйлап көнен төне сәлам үзәккәем, күгәрченем Гөлкәем, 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 сине уйлап көнен төне сәлам үзәккәем. Күгәрченем Nazlı yar seni bit ol, bәхетләргә тиң бит ул, безгә дигән киләчәк ул, кара ничек киң бит ул, безгә дигән киләчәк ул, кара ничек киң бит ул, күгәрченем Гөлкәем, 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 сине уйлап көнен төне сәлам үзәккәем, күгәрченем Гөлкәем, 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 сине уйлап көнен төне сәлам үзәккәем, күгәрченем Гөлкәем, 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 sine uylap künün tülünü sәлам үзәккәем, sine uylap künün tülünü sәлам үзәккәем, sine uylap künün tülünü sәлам үзәккәем. Азат Фазлыевлар студиябызның кунаклары ай кыздырдылар. Шул кадәр рәхәт итеп бийдек тә, җырладык та. Хәтта мин дә кушылып җырлап утырдым. Биюм инде мин онсы җырлавым гына бераз аксап китә, шуңа күрә. Әмма дә ләкин рәхәт булды. Менә шул кадәр энергия, шул кадәр рәхәт атмосфера студиябызда. Хәтта белмим, монда булырга кирәктер. Шулай бит. Тәре тавышка җанлы концерт дибез сәхнәдә тапшыру нәкъ концерттагы кебек. Шулай ук сез бийсез, шулай ук сезнең энергиягыз ташып тора, шулай ук сез энергиягызны телекраннар аша, радио дулкыннар аша тамашачыга җиткерәсез. Һәм Мондай булганы юк әле гел. Үзең радиода утырасың. Үзеңне бер туктаз алдан, арттан, яннан төшерәләр камераларга. Монда менә шундый мөгъҗиза. Менә шундый мөгъҗиза. Әйе, шаккаткач. Җырчы иң беренче чиратта халыкка җыр җиткерергә тиешме? Концерт костюмы белән алдырганмы, концерт программасы белән шаккатырганмы, Instagram аша популярлык казанып, ишәлеп итәргә тиешме? Ничек уйлыйсыз? Иң беренче әлбәттә безнең өчен җыр. Ул бит инде җырчы, җыр сүзенә чыккан. Исем бит инде җырчыга бирелгән. Шулай бит инде җырчы дип. Шуңа күрә монда да җырдан башланырга тиеш. Иң беренче халык җыр аркылы сине, ул синең исемне белмәсә белми, әгәр шу җырны ишетә икән, сине яратып ала икән, ул синең шунасын исемеңне дә беләчәк, Instagram'ını да беләчәк, бөтен әйберне беләчәк.
Шуңа күрә иң беренче минем өчен җыр. Һәрбер концерт программасын төзегән вакытта, минем фикеремчә, аның эчтәлеге һәм халыкны дулкынландыра да торган, елмайдыра да торган, сокландыра да торган, гөлдерә дә торган булырга тиеш, мәгънәсе булырга тиеш. Бер җөмлә белән әйтә торган мәгънәсе булырга тиеш. Шуны син әйтеп бирә алсаң, шуны матур костюмнар белән бизәп, җырның аранжировкасы белән инде шулай шушы мәгънәне әйләндереп ала алсаң, син инде тулысынча эшли алдың дигән сүз. Ну концертыңа тамашачылар синең җырыңны яратып килергә тиеш. Һичшиксез. Шуннан соң әлбәттә концерт программасы ташлап калдыр дигән сүз түгел, ул дөрес әйтә. Аның мәгънәсе бар тиеш. Чыктым да мин җырлыйм, әйдә син җырла дигән сүз булырга тиеш түгел. Заманында сезне иң күп кредит түләүче дип язалар иде. Тынып калды әле ни өчендер журналист халкы. Бу хакта ләммин берсе бер нәрсә язмый хәзер. Әллә билгеле инде мин кеше букчасына керергә яратмыйм, әмма дә ләкин бу игътибарны җәлеп итү юлы гына булмадымы икән дип тә уйлап куям. Нигә тынып калдылар соң әле? Чөнки үзләренә кредитлар булырга килгәндер. Әллә түләп бетердегезме? Юк. Артканнан арта. Мин үзебезнең тормышта бер генә айны хәтерлим, кредитлар менә бетте дә, декабрь ае ул. Менә бөтенесен тырышып тамамладык. Кыш көне инде декабрь дип хәтерлим. Менә бер генә ай торганыбызны хәтерлим. Хәзер кредитың белән алай шаккатырып кешене булмый. Бу теге махсус уйланып чыгарган әйбер түгел. Шаккатыру усулыгына түгел иде. Юк, без аны чытыр сөйләдек тә, кеше шуңа бик нык шаккатты. Без шуңа карап, ничек инде моңа шаккатасы бөтен кешеләр бар дип үзебез шаккаттык. Бөтен кеше була торган әйбер. Хәзер инде алай белмим, бу турда сөйләгәне без генә юк. Ул теге хәзер бөтен кешегә режимга кергән әйбер инде ул дәс килә. Иртә белән шәй эчкән кебек, ай сайын һәрбер кешедә бер 80% кешедә ул кредит. Аның белән шаккат булмый. Тормышның иң авыр чиракларында сезгә нәрсә ярдәмгә килә дип әйтер идем. Бу инде кредиттан соң урынлы сорау булыр дип уйлыйм, чөнки кредит түләү бер генә дә җиңел түгел. Авыр чиракларда нәрсә ярдәмгә килә? Яисә кем? Шулай ук инде орага керүчеләр дә булырга мөмкин. Төрле фикерле кешеләр бар, әйме? Араларында авыр сүз әйтергә теләүчеләр дә бардыр. Очрадымы менә шундый кешеләр тормыш юлыгызда? Авыр вакытта менә мин инде хәзер кабул итә башладым ул әйберне. Элегрәк мин теге дөрес әйткәннәрен менә авыррак миңа. Теге тәнкыйть белән әйткәннәрен авыррак. Кабул итә алмыйм. Кабул итә алмыйдым. Минем янәшәмдә Аллаһка шөкер алсу, ул миңа әйтә, миңа яхшы булсын өчен. Булды, минем теге әзрәк аңламаган теге элегрәк, аңларга теләмәгән, беләм, үземне кирелек. Ну, бөтен ирләрдә була торган. Хәзер миңа теге рәхмәт әйтәм, улай бергә килгәндә. Бөтенләй. Чөнки дөресләп җибәргән вакытлары бик күп булды. Гаиләбез өчен бик күп көчен биргән вакытлар булды. Ансы өчен барсы өчен бик зур рәхмәт. Аллаһка шөкер теге. Мин ул яктан бик бәхетле дип әйтәсем килә. Һәм инде тормышта төрле авырлыклар булса да, без хәзер уртага салып бергәләп Аллаһка шөкер җиңәбез. Нинди генә вакытлар булса да, безне берәйбер коткара, бик нык ярдәм итә, ул да булса эш. Авыр вакытларда безнең эш коткарды. Без өйдә ятмадык, чыктык эшкә. Һәм шушы безнең күңелебезне бераз гына оныттырып тора алды. Һәм эш булмаса, без ничектер зрек кенә кайнаша башлыйбыз. Ничектер безнең бу режимга кирип киткән, кешене эш яшәтә, алга планнар төзергә, шул кредитлар да мәҗбүр итә. Менә эш безне Балалар. Киләчәген уйлыйбыз балаларның. Шуңа күрә эшләгез. Курыкмагыз эштән. Дип әйтәсе килә. Рәхмәт сезгә. Шундый якты йөзлеләр, нурлылар сез. Сезне тыңлап утыру рәхәт. Мин чыннан да менә күптән беләм бит инде сезне. Шул мин белгән кичкенә Азат, яшь кенә Алсу бүгенге көндә инде сәхнә тоткан матур пар, матур җырчылар. Мин сокландым сезгә бүген. Мин генә түгел, тамашачыларыбыз да нәкъ шулайдыр дип уйлыйм. Һәм һәркем сезнең иҗатыгызга гашыйк булган һәркем киләсе елларда, киләсе сезоннарда да
яратып концертларыгызга келсен, яратып җырларыгызны тыңласын, күзәтеп барсыннар. Сезне сындыра алырдай бер нәрсә дә булмасын, көчле булып калыгыз. Инде бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Бик күңел җылы атмосфера. Күңелдә булган әйберләр дә әйттерәсез. Ул да чын күңелдән чыга. Алла бирсә соңгы очрашу булмасын, озын гомерле булсын. Эшләрегездә дә, тормышларыгызда да, барсы да сез теләгәнчә, без теләгәнчә, үзебез теләгәнчә яшәгән насыйп булсын. Амин. Шулай булсын. Алсу һәм Азат Фазлыевлар студиябезнең кунаклары иде. Сәхнәдә тапшыру Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнә. Мин Айгөл Хәйруллина бүгенгә сезнең белән сау булашам. Киләсе атнада нәкъ шушы урында һәм нәкъ шушы вакытта очрашуларга кадәр. Сәхнәдәш, сәхнәдә